Кара кулишни онотканыбыз бит әле чыгарга. Кулишни алып килеймер мен. Давай, давай. Менә кулишимне дә чыгарыйм әле. Онытып өстәлгә торырга тиеш ул. Бу Пасханың иң зур сые кулиш. Ул йомырка белән бер җирдә торырга тиеш. Инде кичкә таба балалар килсә, безнең өстәлләр әзер инде бәйрәмгә, Пасха бәйрәменә. Монда нәрсәләр булырга тиеш һәм нәрсәләр монда куелган, нәрсәләр җитешмәгәннәрне сөйләп бир әле. Әле бу ризыкларны чиркәүгә алып барып аруландырырга кирәк. Күкәй җыю буладыр бит, балалар киләчәк, күрше балаларны өлешербез Алла. Әйе шул. Вот аларны аруландырмыйча ашарга ярамый бит, беләсең. Пасхага нишләп күкәй буярга тәкъдим ителгән генә түгел, инде электән калган, потому что бу Иисус Христосның каны белән буялган кебек була инде. И шуңа күрә память аның нейне, аның терелеп торганы сөйнеп, менә шушы җомыркаларны, күкәйләрне буйбыз. 33 штук ясыйбыз. Иисус Христосның яше, менә 33 яшендә ул аны, значит, кашка кадаклап куйганнар. Шуның яше буенча 33 штук нитәбез. Күбрәк дитсәң дә була инде, буясаң да була. Кулиш буялган йомыркалар белән бер рәттән Пасханың иң зур ризыгы булып санала. Ипей заводларында кулишларны пешерәләр, бүтән каноннарына, дин каноннарына туры китереп, освящать итәләр священниклар. Аннан соң сатуга чыккач, без инде моңа ышанып, что бу изге бәйрәм ризыгы дип сөйнешеп алабыз. Әле аны бик тиз алып бетерә кеше. Ашаганнар бетер, киемнәр тузар, татулыклар китсен гомергә. Бу бит вербные ветки. Пасха алдыннан актыккы жал көне воскресенье, ул вербное воскресенье дип атала. Мин моны как раз менә авылга кайткан ел көне сәгать иртүк сәгать 5-тә 5-нче яртларда может булгандыр, төшеп, җыеп алып кайттым кар өстеннән. Ну менә шушылай бу символизирует инде тормышның башлануы, тормыш, значит, чәчәк ата, тормыш көч ала, обязательно өстәлгә куярга дип мин уйламыйм. Аны безнең обычно тәре пишмагы була. Менә шул тәре пишмагына куя торган безнең әниләр, әтиләр. Без монда инде менә бит ул тәре пишмагын ясамадык. Безнең тәре менә шушылай кирәк җиргә генә куела. Алар менә монда бар. Менә бу бәрмәнчекләр янына, бәрмәнчек букеты янына шәм дә куярга була. Күбрәк инде аны тәре янына куябыз. Безнең тәребез дә шушында тора. Менә хәзер шуны җондырабыз. Менә урынына алып куялар шунда. Әкрен генә. Верба дигән ул бәрмәнчек дигән сүз. Бәрмәнчек. Потому что бәрмәнчек ял көнне була. Аны вот Ильяваша сөйләп китте, ул аны алып менде. Без бәлки чакта тоже безне сукырына бик җибәрми торганнар, зурлар, әтиләр или там дәләйләр төшеп алып менәрләр. И аны ул көнне обязательно барырга кирәк берәрсенең бабайларга или туганнарга шул бәрмәнчекне тотып чыбыгын обязательно берәр кешенең силкәсенә сугарга кирәк. Яраткан кешенең, туган кешенең инде. Яратып сугарга. Әйе. Әйтем сүзләре дә бар, аларны бөтенсен хәтерләмим. Иске җиллар китте инде, жаңа җиллар җитте инде. Исәнлеккә, саулыкка, давай миңа җомырка, маллар күп булсын, сәламәтлек нык булсын дип. Иртәләрдәй торып, мин сорыймын сезнең исәнлекләрне Худайдан. Сезнең исәнлекләрне Худайдан. Şükür sana ey Allah'ı şükür sana. Ey kurtarışı, senin kutlar Hristo'da oturup cilden kabirişinde, жатқаныңды көріп көктегі қуатлы шірулерде, жер астындағы қуатларда senin үлімін білен қоршағанlar, сен тірліктің бірінші башлығы болғанға күлер, сен алар үшін біліп, жеткізе алмасы болған шул. Христос тіркілер! Христос тіркілер! Христос тіркілер!
Менә бу Алла куйган көн, шушы көнне сөенешеп, куанышыйык. Христос үлгәннән терелеп торган. Христос терелеп торган. Христос терелеп торган.